Татар әдәбиятыбыз һәм шулай ук кулъязма мирасыбыз ул бик бай. Кайчак без үзебез дә аны бәлки аңламыйбыз да һәм ышанып бетмибез. Шуңа күрә кайчак менә кулъязма китапларына караганда, аерым битләрне дә актарганда бик кызыклы әйберләр килеп чыга. Минем өчен шундый соңгы арада ачыш булды. Иң шундый кыска һәм бәлки бик информатив та түгел дип уйларга мөмкин жанр ул татар хатлары. Кешеләр элек-электән әлбәттә ниндидер кичкенә запискалар, хатлар үзләренә, туганнарына, билешләренә җибәреп торган иде. Һәм аларны өйрәнү бик кызыклы булыр иде, чөнки без тарихчылар менә еш чиракта зур ниндидер процесслар турында уйларга тырышабыз һәм яратабыз. Шулай ук менә безнең әдәбият өйрәнү традициясендә дә күбрәк шундый зур күзәтүләр, ниндидер анда процесслар бара торган, зур анда шундый карашлар белән карарга яраталар иде. Һәм мин үзем дә шул традициядә үсеп торган кеше. Шуңа күрә кайчак менә шундый кичкенә жанрга, кичкенә текстларга күз салсаң, беренче карашта уйлыйсың, нәрсә бар монда шундый, нинди мәгълүмат алып була. Мәсәлән, әтисе үз улына яки үз кызына ниндидер хат яза, анда кызым, мин сине фәлән байрам белән тәбриклим, һәм шундый бүләкләрне җибәрәм. Без кичә анда кунакта булдык яки шундый сәфәрдә булдык, и шуның белән сәлам. Шундый кыска, гадәттә шундый кыска хатлар язылган булган. Нинди мәгълүмат моннан чыгарып була? Минемчә, хатлар менә үз шундый сыйфатларын, үз кызыклы мәгълүматларын һәм рухын шул шарыкта күрсәтә ала. Кайчан без ниндидер перспектива күрә алабыз. Мәсәлән, бер гаилә эчендә кешеләр аралаша. Әтисе баштан үз улларына яки кызларына хатлар юллый, аннары алар мәдрәсәдә укыган чакта, мәсәлән, әтисенә җавап бирә. Аннары тора-бара менә бу уллары үсәләр, язарга өйрәнәләр. Мәдрәсә шәкертләре буларак гарәп сүзләрен дә кыстырып җибәрәләр, үз белемнәрен күрсәтер өчен. Аннары да күберләре Коръән аятләрендә анда язып җибәрәләр. Шундый Коръән культурасына нигезләнеп. Менә берничә дистә ел яки берничә кешеләр арасында шундый аралашу изләрен күз алдына китерсәк, менә бу очракта хатлар бик кызыклы чыганак була ала. Һәм монда без күп нәрсә белә алабыз. Мәсәлән, тагын да шундый кичкенә үзем өчен ачыш ясадым. Бәлки ул ачышта түгел, башка кешеләргә билгеле булган факт. Россия империясында мусульманнар шундый рәсми почтаны бик сирәк кулланганнар. Үзара аралашыр өчен алар я дусларын, я кемдер менә авылдан шәһәргә бара торган кешеләргә хатларны яки бүләкләрне ышанып, шуларны бу рәвешчә юллап торганнар иде. Бик сирәк рәсми почтаны кулланып. Бу инде бер яктан менә ничек шундый горизонталь элемтәләр эшли иде. Икенче яктан менә хат эчендә әлбәттә үз ниндидер кагыйдәләр, тышкы яктан да менә хат ничек күренергә тиеш, анда
ничек аны язарга кирәк, нинди шикел белән нинди сүзләрне кулланырга кирәк, хат башында хат алучыны ничек сәламләргә кирәк, кемгә сәлам бирергә, кемгә сәлам бирмәскә, анда шундый кызыклы кагыйдәләр бар иде икән. Шуларны хәтта аерым формалардан иян була, аларны мәдрәсәләрдә бирәләр иде. Алар ниша дип атала. Анда, мәсәлән, бер кешедән икенче кешегә хатлар мисалы. Ничек, мәсәлән, улы үз әниенә хат язарга тиеш. Янда хат башы, фәлән, шулай. Аннары, мәсәлән, бу шәкерт бу форма эшенә үз әниенең исемен куя да, яннары хат иштәлеген язып җибәрә. Бу инде бер яктан карасаң, шушындый бик рәсми булган шундый кагыйдәләр, әмма ләкин еллар буенда, дистә еллар буенда, гасырлар буе дип әйтергә мөмкин, моны шундый хатлар язу кагыйдәләре бик киң таралыш тапкан һәм анда төрле формаларын табырга мөмкин. Хатлар теле дә бик үзенчәлекле була. Күбесе, әлбәттә, шундый халык телендә, татар телендә язылган. Сирәк кына бик билемле булган галимнәр, алар анда күп фарс теленнән алынмаларны һәм гарәп сүзләрен дә кертергә тырышканнар. Ниндидер китапларга сылтамаларны куеп җибәрәләр иде. Бу инде чынлап та хатлар гомумән шундый татар әдәбиятының бер тармагы икәнлегенә дәлил булып тора. Чөнки анда шундый көндәлеккә татар халкының көндәлеге белән бәйле булган фактлар гына түгел, гомумән татар әдәбияты белән бәйле шундый күренешләрне табып була һәм күрергә мөмкин була. Әгәр дә хатларның төрләренә карасак, анда күпчелеге бәлки көндәлек белән бәйле. Анда әйтүемчә, мәсәлән, гаилә әгъзалары арасында ниндидер аралашу. Икенче төр ул устаз белән шәкерт арасында бәйләнешләр. Күптән түгел минем кулыма шундый зур гына кулъязма җыентык эләкте. Анда дагестанлы мәшһүр суфи шәйх Махмуд әл-Алмалы үз дустына, үз шәкертенә татар галиме, татар шәйхе Мухаммад Закир әл-Чистауи га юлланган хатлар җыентыгы. Менә бу җыентыкта күреп була, ничек бу ике кеше ике төрле шәһәрләрдә, ике төрле урыннарда торып, Россия империясы контекстында аралашканнар иде. Бер яктан, әлбәттә, бу хатлар алар үзенчәлекле, чөнки аларны аерым дини әсәрләр кебек кабул ителергә мөмкин. Чөнки Махмуд әл-Алмали үз шәкертенә шушындый дини насихат, ниндидер анда суфизм буенча ниндидер фикерләрне юллый һәм аңлата. Икенче яктан, анда көндәлеккә кагылышлы мәгълүматны да табып була. Хәтта шундый кызыклы фактларны өйрәнеп була. Махмуд әл-Алмали 1860 елларда Болгар җиренә зиярат итә, изге урыннарга килеп, Болгар җирендә йөри һәм татарлар арасында шәкертләрне һәм мөритләрне таба. Икенче кызыклы факт ул медицина белемнәре белән бәйле.
бір күні Мухаммад Закир Чиставинің қызы ауырып кетті, һәм менә бу инде Махмуд әл-Малини койгыга төшерә, һәм ул әйтә, менә мин үзем хәзер даруларны алып Татарстанга, Чистайга барам, һәм синең кызын давалыйм. И ул шунда рецептларын да язып җибәрә, ничек менә кызын даваланырга кирәк. Юкса анда тагын башка авырту мисаллары да китерелә. Мәсәлән, бер шәкерт кәйфсезлегенә зарланып торган иде. Бу инде ничек аңларга билгесез, чөнки кәйфсез ул төрле мәгънә үз иченә ала. Әмма дә ләкин Махмуд әл-Мали үз хат эчендә насихатлар һәм конкрет бер рецепт бирә, ничек менә бу кәйфсезлегеннән азат булырга. Анда менә сөт белән сөтне җылытырга кирәк, һәм сөтнең эченә даруларны салырга, һәм аннары көн дәвамында 3 тапкыр эчәргә, аннан соң менә берничә көннән соң кеше дәваланырга тиеш. Менә шундый кәйфсезлегеннән. Билгесез инде, әгәр кеше эчеп караса, бәлки нәтиҗәләрне күрер. Билгеле инде татар хатлары арасында солдат хатлары да бар. Татар тарихына кагылышлы һәм шундый шәхсият тарихына карый торган мәгълүматларны җыеп була һәм өйрәнеп була.